Тапшыруыбызны гадәти килеш карап баручы мөхтәрәм тамашачыбыз, Санкт-Петербург шәһәрендә яшәүче Галия Фәритовна Фәхретдинова гаиләсе белән язган алдагы котлау хатын укып китәсем килә. Бүген безнең кадерле энебез, оныгыбыз Мавлютов Усман Айся улының күркәм туган көне. Шул форсаттан без якыннары, әбисе Наҗия, бабасы Фәрит, Зур Чиркли авылыннан абысы Али гаиләсе белән һәм мин иң яраткан аппасы Галия гаиләм белән бергә аны котлап китәсем килә. 1993 елның гыйнвар айы безгә беренче онык, беренче племяннигыбыз Усманны бүләк итте. Ул туганда мин әле кияүдә дә түгел идем, дип яза Галия. Шуңа күрә аны әллә ничек кадерләп үстерешергә ярдәм иттем. Усман үзе дә миңа нык тартыла иде, һәм барысына да горурланып, ул минем яраткан аппам дип әйтә иде. Беренче онык булганга әби бабасы өчен дә ул көтеп алынган язмыш бүләге булды. Балаңның баласы балдан да татлырак шул. Усманыбыз әти-әнисеннән бары тик иң яхшы сыйфатларын гына җыештырып алган шикелле. Ул бик эшчән, тырыш, акыллы, сабыр. Яраткан хатыны Раилә белән, 2 йолдызлары, кызлары Сәлимә белән Кәмиләне матур итеп тәрбияләп үстерәләр. Әле яшь булуына карамастан, Усман инде үз өен булдырып, күптән түгел генә үз алдына да яши башлады. Гомумән әйткәндә, Усман үскәндә дә, хәзер дә безнең гаиләбезнең йөзенә кызыллык китермичә яши. Киресенчә, ул безнең олы горурлык. Кадерле балакайыбыз, яраткан энебез, матур туган көнең белән шын күңелдән сине котлыйбыз. Сиңа нык исәнлек, саулык, гаилә бәхете, эшеңдә уңышлар телибез. Янәшәңдә гел якыннарыңның булуын, бер кайчан да дошманнарга юлыкмавыңны телибез. Без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Син безнең күңел түрендә балкыган иң җылы һәм якты кояшыбыз. Балам диеп өзелеп тора синең өчен йөрәгем. Белсә идең безгә ничек бик нык синең кирәгең. Бәхетле бул, бер үк сиңа телибез гел уңышлар. Бу дөньяның ямен табып, шатланышып тырышлар. Алда да Раиләңнең генә яшә күзенә карап, бүгенгедәй матур яшә, тик шын дусларны сайлап. Барыр юлың туры бүген, алда да шулай булсын. Бәйрәм көнендә күңелең бәхет, шатлыкка тулсын. Яратабыз сине, Усман, бар өй эшебез белән. Ихлас күңелдән котлыйбыз матур туган көн белән. Усман, бар якыннарыңның да изге теләкләрен матур җыр дәвам итәр. Бәхетле бул. Котлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә котлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн
торган көн